Галауетдин Зиятдинов тормышның төбеннән күтәрелде, Галимҗан Ибраһимов әйткәнчә, дип әйтү ул фикер күп яңгырады. Тагын бер кабатлыйм. Ул менә шушы Бишер авылыннан күтәрелгән кеше һәм ни өчен менә бүгенге көндә аны шушы Бишер халкы, безнең районыбыз, менә сез бөтен мәктәпләрдән җыелган укучылар билгеләп үтәләр. Ни өчен зурлыйлар, ни өчен хөрмәтлиләр? Бәлки журналистлар җавабыгыз сезнең бардыр. Юк, уйланып карагыз әле, яме? Мин инде вакыт көтмим, үзем дә җавап бирәм, чөнки ул үзенең туган җирен мактады, туган җиренең кешеләрен зурлады, хөрмәтләде. Үзенең Бишеренә, үзенең Теләчесенә, үзенең Татарстанына, үзенең татар милләтенә беркайчан да хыянәт итмәде. Шуның уңышларына сөенеп яшәде. Менә шуңа күрәдер дип уйлыйм мин. Сезнең фикерегез ничектер? Ул шушы туган як җырчысы булганга аны бүген зурлыйлар. Булачак журналистлар инде. Һәм менә бүген Галауетдин Зиятдиновның туган көнендә шушындай аның да искә алу чарасында сезнең кичкенә яшь кенә блогерлар, журналистлар буларак катнашуыгыз, ул бит нәрсәгәдер ишарә, укучылар, шулай түгелме? Менә монда кемдер әйтте бит, сез инде барыгыз да үзегезне журналист итеп тоясыздыр дип. Чынлап та тоегыз. Журналист булмасагыз да үзегезнең тирә-яктагы булган вакыйгаларны, хәлләрне һәрвакыт язып яшәгез. Менә шушы 90нчы еллардагы зур үзгәрешләр турында, күңелсез дә үзгәрешләр турында хәбәр булды микән инде, өстән берәр әйттеләр микән, ничектер? Нырсы Асыхонырсы дип йөртелә инде ул вакытта безнең хуҗалыгыбыз, ассоциация сельскохозяйственных организаций, шуның баш хәрефләреннән ителгән, алынган. Килеп, ул мастерскойларда йөрде инде, нидә, хәлләрне фермаларда, мастерскойларга менеп, шушы хуҗалыкның хәлләрен тикшереп йөргән вакытта. Шундагы сүз инде исеңдәме, сезнең янга килде бит, уймы? Мин хәтериңдәме? Нурисламда сөйләйм дә аны. Эх, егетләр, мин үземнең күрше авылым турында, үземнең авыл дип, без бит Нырсы белән Бишер бер авыл шикелле. Мактап, әйбәт китереп, әйбәт яктан язырга тиеш бит инде. Нишәп мондый хәлдә соң сез? Дип, ләкин хәлләр начар булса да, яхшы булмаса да, аның телевизион тапшыруы шундый өмет белән, матур итеп, менә һәрберсен аларның күрсәтеп, исеме генә бик хәлсезләр хәл иде бугай әле, улаймы? Менә хәлсезләр хәле дип аталган иде бугай. Репортаж шундый матур менә, ләкин киләчәктә үзгәрешләргә, матур үзгәрешләргә өмет итеп, һәм илдә барган вакыйгалар белән бәйләп килгән юлларны. Бу егетләр булсын дип йөриләр. Бу егетләр булсын дип эшлиләр. Бу апалар булсын дип сыер савалар, тырышалар. Менә безнең илдә шушындый хәлләр дип әйтеп, шул хәлләр белән бәйләп сөйләгәне менә минем исемдә, шул кадәр якын итеп, матур итеп. Оешканнан соң Теләче районының 5 еллыгын бәйрәм иттек инде, без 10 еллыгын бәйрәм иттек, 15 еллыгын гел шулай китте инде. Чөнки без мөстәкыйль район булдык, бик сөенеп, һәрберебез бит инде без Теләчеләр дип яшәдек инде. Бу хәзердә шулайдырмы, шулай сүрелә торгандырмы бәлки. Баштагы елларда бу энтузиазм бик көчле иде. 5 еллыкка да без концерт әзерләдек, 10 еллыкка да концерт әзерләдек. Казанга бардык, телевизион тапшырулар төшерәбез бит инде, төшерәләр. Әлбәттә, иң беренче чиратта шушы Галауетдин Зиятдиновка бара инде, администрация аңа хәбәр итә, ул бит аның башында тора, ул оештыра ул тапшыруларны. Шундый матур тапшырулар оештыра. Берсендә без тоже Теләче районы турында тапшыру җырлар белән бара инде бу. Ләкин җырларга теләүчеләр бик күп. Безне булай иттеләр. 4-5 җырчынымы, 3 җырчынымы хәтерләмим инде мин. Бер куплетны син җырлыйсың, син берне җырлыйсың, син берне җырлыйсың. Шулай итеп, син җырлыйсың да, сезгә телевизион камера синнән алына, син әкрен генә кирип китәрсең, син икенчене җырлыйсың, син булай, менә шулай итеп нитеп бетерделәр инде безне. Безнең тулы җырлыйсы килә инде, кая телевизорга төшәбез бит инде. Шуннан соң мин беренчесендә ялгыш итеп җырладым аны. Бер генә куплет түгел, ул җырны 2 куплет җырлыйм. Хәзер стоп үзелде дә
Әйттік бит біз сеңа, екі көплет, жырламасқа бір генә көплет. Әллә беренчесендә 3-не жырладым әле шунда хәтерләмим. Икенчесендә 2-не була, өченчесендә бергә калмады. Ни өчен? Шуннан соң бу Галәветдин абый мине белми бит инде әле ул йөзгә алай итеп таныш түгел. Сөйләшеп киттек тә ул нәрсәгә чыктым, ул ничектер мин кырыган иттем, чакырып алдым. Ачуланды инде шундай ничек. Әйттек бит инде, сөйләштек бит инде дип. Мин ничектер менә шунда минем Нырсыдан икән билгеле булды. Мин аны теге мин Нырсыдан дип акап та әйтмәдем. Шуңа җырлатыр әле. Син Нырсыданмы? Нырсы безнең Бишер белән Нырсы бер бит инде ул. Deyinde, kim kızı son sen, kimden ulakta 90'lı yıllar, yaş vakit әлі, yaşırak vakit. Hazır, min aytam, min özüm kelgen kişi, menden kelini min deyip, bilem, menden abi kelini, tigim ketті bu hazır. Neytip, şundan son min abi 2 kuplet jırlattı. İşini jırlatmadı, 2'ni jırlattı, o jırlasın. Tuğan yağına, tuğan ağılına, onun kişilerine, hatta bilmegen kişisine de tuğan yağının yakınlığı aşağı şunday münasebeti şundaydı. Benim Галәветдин abinin bizden ulaktaşımakta Ali Галәветдин abiydi. Hem tağın bir nerseyinde o öz işinin şunlatta ustası deyip iste kalgan. Ben hani televizyon reportajları oşa bilen bunda Bişir kişisi bulganlıktan tugul. O şunlatta avul hocalığı temasını bik yaxşı yaktırdı. Baya barsa şunda kırda bulsa, stroykada bulsa, niye bulur idi? Kaskısı bulur idi. Kırda bulsa indi, ne соответствующий Rusça edip aytkanda indi. Kiyimden bulur idi. Mine şunday jurnalist dip iste kalgan ol menim. Biz gururlanabız. Onun şuşa özümüzün yoktaşыбыз bulu bilen bizni yaratuğı sağınıp mine şulay iske alabız. Bugünkü onu iske alırlar. Onun ruhuna dua bulup barsın. Hem administrasiyaga, Конгрессқа, тағын Аққалфақ, мұнда тағын біздің медиа бірлігінде редакция бик яқшы эшли бу юнәлештә быел Юнус Әхмәтҗановны искә алу кичәсенә мин махсус кызыксынып барган идем. Шул кадәр матур булды ул кичәдә менә шулай кичкенә генә клубта, шушындый ук матур гына аудиторияда. Bizning kişilerimiz gururlanırlık kişilerimiz var rayonda. Onlarını barlarga gerek, tobarga gerek, küterirge gerek onlarını. Bizning rayonumuzun brendi iterge gerek. Brendi yasarga gerek. Qarayız biz başka rayonlardan ellerinde otaklı bulmaganda kişilerin küterip alıp, ellekinler itirip kursetip. Bizde ele ol belki jitmey turgandır. Bu iş başlanıp gitti. Rahmet. Bizning җитәкчеләргә, безнең газетабызга, редакциябызга менә шушындый әйберләргә игътибар итеп эшләгез, яшәгез, журналист булыгыз, блогер булыгыз, битараф булмаган кеше булыгыз.